Бельгиядә яшәүче татар җәмгыятенең рәисе Лилия Валеева булам мин. Бельгиядә яшәсәм дә, ләкин минем дә Татарстанда бер туган пичмагым бар, туган авылым. Габдулла Тукайның юбилеена багышлап, мин дә үземнең туган авылым турында шигырь укып бетәсем килә. Һәрбер кешенең уйлыйм мин үзенең шундый туган авылы бар. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер шишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәме белән, шуңа күрә сөям җаным тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган, шунда әүвәл Коръән аятын укыган, шунда белдем Рәсүлебез Мөхәммәдне, ничек михнәт, җәфа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем, шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп, кара җирне сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрәм. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кая торсам, ни эшләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Хәерле көн, мин Регина Валиева, Бельгия татарлары рәисе урынбасары. Бүген мин сезгә Габдулла Тукайның "Сөй гомерне" дигән шигырьне укырга телим. Сөй гомерне, сөй халыкның дөньясын. Без үләрбез. Билгеле, тик үкенечкә калмасын. Киң күңелле бул эшеңнән. Мыскыл ишетсәң, вак диген. Таптасыннар, хурласыннар, тик җаның хурланмасын. Today I would like to read you a famous poem by Tatar poet Gabdullah Tokay. This is a poem about a mother tongue. O beloved native language, O enchanting mother tongue, you enabled my search for knowledge of the world since I was young. As a child, when I was sleepless, mother sang me lullabies, and my grandma told me stories through the night to shut my eyes. O my tongue, you've been always my support in grief and joy, understood and cherished fondly since I was a little boy. In my tongue, I learned with patience to express my faith and say, O Creator, bless my parents, take Allah my sins away.